Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, таба койбір темалар турында. Дәүләт автоинспекциясы эшендә үзгәрешләр, хәзер гражданнарны кабул итү ничек башкарылачак? 4 елга якын иректән мәхрүм итергән төзүчеләрнең афералары өчен җинаять эше кузгатылды. Чаллы эшкуары шәһәрдәшләрдән ярдәм сорый. Ярбую паркындагы бау шәһәрчегенә ябылу куркынычы яный. Татарстанда яшәүче тагын 46 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 2 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 29 октябрьгә Татарстан буенча барлыгы 8328 авыру очрагы теркәлде. Аларның 7344 терелгән, 86-сы узган тәүлектә. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгы дәүләт автоинспекциясы теркәү имтихан бүлекчеләрендә гражданнарны кабул итүдәге үзгәрешләр турында хәбәр итә. Хәзерге вакытта техник сәбәпләр аркасында дәүләт хезмәтләре порталы аша дәүләт автоинспекциясына гаризалар һәм документлар тапшырып булмый. Моңа бәйле рәвештә гражданнарны кабул итү тере чират тәртибендә алып барыла. Шул ук вакытта коронавирус инфекциясына каршы барлык профилактик чаралар үтәлә. Ведомствода аңлатуларынча, барлык техник җитешсезлекләр бетерелгәннән соң дәүләт хезмәтләре бердәм порталы аша алдан язылу яңартылачак. Тагын узак торырмы дигән сорау белән безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать иттеләр. Шәһәр халкы яратып йөри торган Тукай яр буендагы күпер алга таба ял өчен куркыныч урынга әйләнгән. Ул тиздән елга астында калырга мөмкин дип борчыла халык. Без бу урынга бардык һәм андагы хәлләр турында алдагы материалда. Кадрлардан күренгәнчә, күпернең баганалары суга да тими. Агач тактадан җәелгән идән исә хәзер каршылыклар полосасын хәтерләтә. Аннан үтү бик кыен. Чаллылар күпердәге бу үзгәрешләрне һава торышы белән бәйли. Когда начинает намерзать лед, потихонечку сковывает речку, все, и появляется такая на отмелях получается мерзлота. Вот, в результате чего получается выжимание этих винтовых стоек, скважин. Бу кишу табигатьтә матур күренешне бузу гына түгел, хәтта күңелсез хәлләрнең сәбәпчесе дә булырга мөмкин ди чаллылар. Все что угодно может произойти, но надо делать просто сразу и качественно, хорошо. Ну, устранять по гарантии, наверное, какие-то гарантийные обязательства же есть. Биредә без территориаль иҗтимагый үзәкләре рәисе белән очраштык. Ул әлеге проблеманың бүген генә билгеле булуы турында белдерде. Сейчас я прошелся, сфотографировал, передам эту информацию в исполком. Действительно, впечатление, что несколько просела одна сторона моста. Вот, но, возможно, это связано с тем, что подмывают водами и металлические конструкции. Одни более глубоко сели, а другие чуть приподнялись из дна. Бу хәлгә аңлатма бирүне сорап, без Комсомол районы администрациясына мөрәҗәгать иттек. Анда күпернең авыш хәлгә килүе турында белүләрен һәм бу проблеманы хәл итү юнәлешендә эшләүләрен хәбәр иттеләр. Чаллылар елга аша кайчан курыкмыйча гына чыга алыр? Бу сорау әлегә ачык кала. Инзилә Халиуллина, Диана Малярова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Чаллының Ярбую паркында урнашкан баулы шәһәрчекне ябарга мөмкиннәр. Халыкны җәлеп итә торган күңел ачу спорт объекты реконструкция планына кертелмәгән. Эшмәкәр үз подписчикларыннан архитекторлар командасы үткәргән сораштыруда катнашуларын сорый. Аның нәтиҗәсе күңел ачу спорт объекты булган баулы паркның алга таба да эшләвенә ярдәм итәргә мөмкин. Быел август айында архитекторлар командасы Ярбую паркын реконструкцияләү турында киңәшләште. Шул сәбәпле баулы парк сүтелү куркынычы астында калды. Ул инде актив тормыш рәвеше алып баручылар һәм балалы гаиләләр өчен 7 ел дәвамында эшли. Ә хәзер күңел ачу комплексы булачак парк концепциясына туры килми. Архитекторлар белдергәнчә, баулы шәһәрчекне бетерүнең төрле сәбәпләре бар. Ул реконструкция планына туры килми, тавыш буенча таләпләргә җавап бирми һәм аның урынына башка объектлар төзү планлаштырылган. Представитель архитектурного десанта сказала то, что наш парк не соответствует их концепции, так как он нарушает тишину, не подходит под их концепцию, получается, и его нужно перенести в сторону набережной. Этапы отсюда уже туда не подойдут. То есть эти этапы уже идут под снос, а на том месте уже придется делать абсолютно новые. Поэтому я считаю, что их предложение о переносе – это предложение о сносе веревочного парка.
Көңілөші комплексы жахазлары үшін ішқуарлар үз кісілерінен 3 миллионға яқын ақша сарыф еткен. Бау шахаршығын яңа урынға көшіру яңадан зур шығымнар сұрый. Хазір Бау паркы язмышын шолы холқа хал етешек. Олардың ВКонтакте шілтеріндегі рәсми бірлешмесінде көңілөші спорт комплексін соқлап қалу үшін тауыш берге мүмкін. И если вы посещали наш парк, то, пожалуйста, уж проголосуйте за его сохранение, чтобы он оставался здесь и был таким же масштабным и крутым. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Ленар Султанов, Яңалықлар. Шахарда тағын бір яңа аллея болдырылды. Ешлер тұрак комплексы борлыққа келуге 30 ел тулу хұрметіне 32-ші микрорайонда ешлік тұрак комплексы аллеясы борлыққа келді. Территорияда ешіл үсінтілер ұтыртуда Татарстан Республикасы Дәулет Советі депутаты Мәхәлі идарәші компаниясы генераль директоры һәм хезмәткәрләре микрорайонның актив кішілері тұрак комплекс ветеранары шулай Кама 38 территориаль иҗтимагый үздәре рәисе Фидия Минхаҗиева катнашты. Ағаш утыртканнан соң шырада катнашучылар бу вакыйганы шәй өстәле артында билгеләп үттеләр. Бүген безнең бик зур күләмдә мероприятие. Без бүген ялкалар утыртабыз. Ул инде безнең ялкалар аллея МЖК дип атала. Ул МЖКның башлауына 30 еллыкка багышлана. Һәм дә инде менә шушы домда 9 подъезд сайын берәр ялка утыртабыз. Педагогика күлияты базасында физик мөмкинлекләре шикләнгән затлар өчен һөнәри осталык буенча милли чемпионатның төбәк этабы старт алды. Алар башлангыч сыйныф укытучысы, сәйлән белән чигү һәм мәктәпкәчә тәрбия, цифрлы дизайн һәм уен мастер кебек 5 компетенция буенча осталыкларын сыный. Җиңүчеләр Татарстан Республикасын Мәскәүдә тәкъдим итү мөмкинлеге алачак. Тулырак безнең сюжетта. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән затлар һәм инвайтлар өчен Обилимпикс һөнәри осталык чемпионаты башланды. Педагогика күллияте аны инде 2нче тапкыр уздыра. Үзара 5 дисциплинада ярышучыларны экспертлар комиссиясы бәяләячәк һәм Мәскәүдә Татарстандан яклаучыны билгеләячәк. На базе колледжа проходит региональный этап 6-го национального чемпионата по профессиональному мастерству Обилимпикс. Предназначен для лиц, участниками точнее могут стать лица с инвалидностью и ограниченными возможностями здоровья. Беренче аудиторияда тулы тынлыкта сөйләм белән чигү эшләре бара, янәшә бүлмәдә мәктәпкәчә тәрбия эшләре карала, 3нче залда экспертлар башлангыч сыйныф укытучыларының белемнәрен бәяли. Все участники выполняют 2 задания. Первое задание у них была демонстрация физкультурного досуга, значит, по теме, и у студентов у них было выполнение задания, это корректирующая гимнастика после дневного сна. Второе задание, на которое сейчас они у нас сели и готовятся, это дидактическая игра о труде взрослых. Чемпионатта 50 конкурсант катнаша, аларны бәяләр өчен 30 жюри әгъзасы җәлеп ителгән. Алар арасында педагогика күллияте хезмәткәрләре дә, читтән чакырылган экспертлар да бар. Инзилә Халиуллина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 31 октября. Ресторан «Максимилианс». Легендарная группа «Рок-острова». Телефон 398-300. 18+. Хотите купить или продать жилье? Тогда вам к нам. В журнал «Новый мир недвижимости» и на сайт zakamnet.ru. Телефон для справок 39 60 50. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.